Районның Мос уйышмасы егетләре 4 апрельдән Мөслим ишендәге юлларда санация һәм чокыр ремонтына кереште. Һава торышы шартлары аркасында чокырларны ремонтлау эше 2 ысул белән солкын һәм койнар асфальт кулланып башкарыла. Яздан Мөслим урамнарын ремонтларга чыгабыз инде. Беренче булып ярыкларга санация ясыйбыз. Ярыкларга битум салабыз. Шуннан юллар кимерелмәсен өчен санация бергә чокырларга ямыш ремонт итүгә ясый башлыйбыз инде. Беренче майларга борчларны бергә. Әле кыш көне генә ярыклар булмаган урыннарда бүген шактый зур чокырлар барлыкка килгән. Алар үзәк урамнарда иң җанлы хәрәкәт булган җирләрдә күзгә ташлана. Чөнки анда юл катламнарына йөкләнеш күпкә югары. Мөслим ишендәге күп кенә юллар өлешчә ремонт эшләрен таләп итә. Тукай урамындагы зур тирән чокырлар шоферларның үзәгенә тигән урыннарның берседер. Хәзерге вакытта Мөслим урамында санация эшләре алып барабыз. Шаллы юлы кооперативны буенча урамнарны санация ясап, хәзер Искәндәров урамына килеп җиттек. Уже Искәндәров урамына бетереп чыгып киләбез. Таба яңгырлар яуганда асфальт ярыгыннан су кереп, грузовойлар йөреп, асфальт бозылмасын өчен тырышабыз инде. Мос уйышмасы егетләре иң беренче булып кооператив Мусин, Абзалов, Сәйдәшев, Искәндәров урамнарында санация ясады. Алдагы атнада Мөслимнең Пушкин кооператив урамнарында асфальтта барлыкка килгән аркылы тишекләр, ярыклар арасына бетон салыначак. Уйышма егетләре чокыр ремонтын тракторга тагылган ресайклер җайланмасы мини асфальт заводы белән башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.